Мулачин, автор идеи, сценарист полнометражного игрового фильма «Мулла», член Союза кинематографистов Республики Татарстан, супругой Фаридой, заслуженной артисткой Республики Татарстан. Бармол біздің милли фильм, бармол татар киносы андай сұрау беру бүгінгі күнде ол ең зор мәғінасызлік. Тамаша үйренген қазір интернеттен қарарға, қарбет бүтін жайлы яшай. Шуңа көре кішілер ізлейлер интернетте башқа жоллар фильмі қарарға. Мен ойлым шуңа бәйлі деп бұл көрінішіне. Алай қызықсына, кемірек қызықсына деп әйту мүмкін түгіл. Бик қызықсыналар, үйренелер, қорыйлар, бигрәк те яшьләр. Шуңа күрә минемчә безнең кино бик зур үсеш кичерә бүгенге көндә. Аңа бәлки туп җитмидер. Туп. Чөнки менә 22 трусы кигән егет тубартыннан чабып бергәнен бөтен дөнья карый. Менә ничә йөзләп кеше эшләгән интеллектуаль эшне мәдәни чарага менә карарга бик үк шуңкалык кеше җыелмый. Бу әлбәттә инде безнең халкыбыз турында, халкның гомумән менталитеты турында сүз йөртергә була. Әмма кинофестивальне шулай аны рекламировать итәргә кирәк. Бер туктаусыз футболдан да күбрәк кеше җыелсын өчен ничектер аны төрле яклап көчәйтеп, һәм аңа маркетинг яктан да чыгымнар таләп итә ул шулай. Кино һәрвакыт тәрбия чарасы һәм монда кеше күңел ачарга гына килми. Әлбәттә кемдер теге ялкауланырга может. Минем монда фестиваль киносы карыйсы килми, минем монда кинотеатрда теге боевик карыйсы килә дип. Һәм шул сәбәп белән бу яктан маркетингка тагын да күбрәк акча сарыф итәргә тиеш. Бу бөтен телевидение, бөтен радиолар, газетлар бер ай алдан, бәлки 1-2 ай алдан аны интернетта ролик қойып қына түгел, әгерше олар болса да, монда күпкә көчлерәк реклама керек. Может быть, это зависело немножко от места. Все-таки фестиваль, я вот сколько не бывал на разных фестивалях, он всегда проходит в одном и том же месте. Оно должно быть намоленное. Всегда менять локации, это опять, чтобы публика привыкла. Вот. Если публика привыкла к Бауману, я вот боюсь, что она как бы и хотела, чтобы там было. Но я так утрирую, пока сейчас, может быть, это нюансы, но это очень, мне кажется, важно, чтобы у него был логотип, музыка. Например, возьмем Московский кинофестиваль, которому там больше 50 лет. У него всегда одна и та же музыка, одна и та же заставка. Да? То же самое, наверное, к нам, мы к этому должны прийти. Я думаю, на 15-м кинофестивале все учтут, это будет хорошо. Bizim Татарстанда кинофестиваль деген әйбер бар, бик матур. Елдан ел фильмнар арта, елдан ел яхшырак фильмнарны карыйбыз, елдан ел башка илләрдә катнаша, елдан ел күбрәк кызыксыну уяна бөтен дөньяда. Ләкин менә аның Татарстанның үзенең киностудиясе да булып үссә икән шуннан. Ягъни киностудия менә шул кысыр булып калмаса икән. Аның киләчәге менә шул киностудия белән тагын да дәвам итсә икән, менә монысы тагын да яхшырак булыр иде. Абылай biz başka kişiler төшергән киноны карап кына үзебезне күрсәтә дә алмыйбыз, үзебез турында бер сүз дә әйтә дә алмыйбыз. Без менә бөтен дөньяда карыйбыз, Арда кинолары чыкты, фәлән кинолар чыкты. Гел татарларны мыскыл итүдә, гел татарларның тарихын бузып күрсәтү. Без әгәр дә үзебезнең тарихыбызны яхшы шул фильмнар белән күрсәтә алмасак, үзебезнең культурабызны күрсәтә алмасак, үзебезнең культурабыз белән башка илләрне дә, башка халыкларны да байыта алмасак, менә шул вакытта үсеше булмас иде аның. Менә шул яктан үсеше булсын иде аның. Балалар өчен иң яхшы милли фильм номинациясы Гульназиев победитель Дивов. Встречается режиссером фильма «Мулла» Рамилю Фазлиеву и Амиру Gliaskarovу. The prize is awarded to the directors of the film Mulla. We are glad to invite on the stage Рамиль Фазлиев and Амир Gliaskarov. Браво! Мы в первую очередь делали его для зрителей, которые хотят понять ислам с точки зрения не как религии, а как веры.
чтобы понять, что Бог вокруг нас и находится внутри нас, и находится в людях, которые нас окружают. Самый лучший полнометражный игровой фильм, то есть гран-при, получает «Ласковое безразличие мира». Приз вручается фильму «Ласковое безразличие мира». Режиссер Адильхан Ержанов.